Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Начар ис кайдан таралган шәһәр заводларының берсе 20 көнгә ябылды. Кәрим Тинчуринның зәңгәр шәле Чаллы скверына күчә. Тиздән шәһәрдә заманча ял итү урыны барлыкка киләчәк. Бушка дару яисә акча ал. Федераль ташламалардан ничек дөрес файдаланырга? Шәһәр заводларының берсеннән начар ис таралганы бу хакта экологларга күршедәге предприятие вәкилләре хәбәр иткән. Сүз промзонадагы пыяла пластик эшләнмәләр производствосы турында бара. Анда гликоль кулланганнар ис шуннан чыккан. Гликоль сәламәтлеккә зыян китерә торган мәддә. Экологлар тикшергәннән соң заводны 20 көнгә япканнар. Хуҗа бу вакыт эчендә фильтрлар куярган, кемчелекләрне төзәтергә тиеш. В ходе административного расследования выяснено, что у юридического лица отсутствует проект нормативов предельно допустимых выбросов, что является нарушением статьи 8.1 Кодекса административных правонарушений, и отсутствует разрешение на выброс. Тиздән Чаллыда тагын бер заманча ял итү урыны барлыкка киләчәк. Кәрим Тинчурин исемендәге скверны төзекләндерү тәмамлану алдында. Моның өчен 60 миллион сум акча тотылды. Сентябрь урталарында танылган татар драматургы исемен йөртәчәк бу үзенчәлекле скверны тантаналы ачу планлаштырыла. Кәрим Тинчурин исемендәге бульвар бик зур үзгәрешләр кичерә. Территорияга зәңгәр брусчатка төшелгән. Сквер Кәрим Тинчуринның зәңгәршәл әсәренә нигезләнеп театр стилендә булачак. Бульварның урыны да кулай. Калкулыкта архитекторлар сәхнә куярга ниятләгән. Биредә яшәүчеләр өчен уңайлы баскычлар һәм пандуслар да булачак. Мы очень рады, наконец-то такой вид будет красивый. Удобнее, мне кажется, будет родителям и особенно мамочкам спускаться здесь с колясками. Конечно, требовалось. Вообще прекрасно становится, красиво, ухоженно. Что было до этого, что сейчас. Для горожан это всегда плюс. Тем более на ГЭСе. Тут нам можно теперь встречаться с друзьями, как бы отдыхать. Наконец-то сделали этот такой красивый бульвар. Нәкъ уртада балалар өчен мәйданчык булачак. Монда заманча уеннар комплексы урнаштырыла. Читтәрәк өлкәннәр өчен фонарь абажурлар арасында ял итү урыны, өстәл, скамеялар куелачак. Даже сейчас во время стройки приходится ограничивать их доступ сюда, потому что все бегут вот просто, а вечером здесь столько народу бывает, вот просто зрители за заборами стоят, смотрят, интересуются. У нас ведь в 10-м комплексе нет такой территории благоустроенной, вот просто нет ее. И вот мы дождались. Сейчас у нас современная, красивая будет площадка, где будут люди встречаться, разговаривать. Бульвар тиресендәге объектларда реконструкциядан читтә калмады. Балалар шифаханәсе төзекләндерелде. Торак йорт фасадларында яңарту күздә тотыла. Мы, конечно, прилегающие дома тоже благоустраиваем, закладываем сейчас. Он же внезапно выпал бульвар Тинчурина в этом году. И мы сейчас закладываем на следующий год прилегающие дома к бульвару, уже фасад, капремонт, чтобы уже все красиво было, жители уже не жаловались. Кәрим Тинчурин исемендәге бульварны тантаналы ачу 15 сентябрьгә билгеләнгән. Бу көнне бөек драматургның тууына 130 ел тула. Луиза Сафонова, Рим Мәхмәтова, Яңалыклар. Бушлай дарулардан баш тартып, аның урынына акча алучы кешеләр 1 октябрьгә кадәр моны үзгәртә алалар. Аның өчен пенсия фонды идарәсенә барып гариза язарга кирәк. Ул вакытта социаль хезмәт җыелмасы кабат торгызыла. Хәзерге көнгә Чаллыда 36 меңнән артык кеше федераль ташламалардан файдалана. Кызганычка каршы шуларның яртысыннан артыгы бушлай дару урынына акча ала. Бу айга 1047 сум 97 тиен, шуның 807 сумы даруларга. Әмма дәвалану кешегә соцпакетка караганда күпкә кыйммәткәрәк чыгарга мөмкин дип искәртә пенсия фонды белгечләре. Бүген генә шундый очрак булды. Бер яшь әни, инвалид баласының ул килде, балама бик катлаулы операция ясады дип әйтте. Безгә даруларны кайтарырга кирәк дип гариза яздык. Ул очракта инде аның дарулары 1 январь 18 елдан гына кайтарылачак. Менә шундый очраклар яшь була. Шуңа күрә федераль льготникларга социальный пакеттан баш тарткан очракта уйларга кирәк. Үзләренең табиблары белән киңәшләшергә кирәк. Бүген 49-нчы кадет мәктәбендә 2нче сыйныф укучысын бүләкләделәр. Ул янгын вакытында куркып калмыйча, дөрес эш иткән һәм башка бүлмәләрне уттан саклап калган. Бу хәл август ахырында булган иде. Бүген Батыр малайга бүләк тапшырдылар. Здравствуйте, товарищи кадеты!
Бүгін Кадет мәктәбендә уку көне тантаналы линейкадан башланды. Зур кунаклар келді. Шул рәвешле 2-нче сыйныф укучысы Илнас Смирновның янында дөрес эш итүен зурладылар. Он мужественно, не побоявшись, грамотно, хладнокровно действовал, и все действия, которые мы сегодня анализируем, говорят о том, что те полученные знания он применил в практике. Не дай бог, конечно, так часто применять, но он не растерялся и действительно совершил маленький подвиг. Исегезгә төшерәбез 28 август көнне 50:04 йортындагы 3 бүлмәле фатирда янгын чыга. Бу вакытта өйдә 8 яшьлек малай гына була. Ул курыкса да үзен өчен газетларча тота. Ут күрше балконнан ташланган тәмәке төпчегеннән каба. Нәтиҗәдә балкон һәм балалар бүлмәсе зыян күрә. Обнаружив этот очаг пожара, закрыл дверь помещения, где происходило горение на балконе, сам в противоположную сторону выбежал в помещение спальни, также прикрыв дверь, открыв балкон и уже прося о помощи. Все эти действия были предписаны как в правилах пожарной безопасности. Янгында түгел эш иткәне өчен Илнас Смирнов рәхмәт хаты һәм уенчык машина белән бүләкләнде. Кыю малайны яшь янгын сөндерүчеләр дружинасына керергә чакырдылар. Увидел пожар, потом закрыл дверь, побежал в другую комнату. Мы приехали, вообще удивлены были, то, что он так через форточку смотрел. Горел-то у нас балкон, а он через форточку с другой комнаты смотрел. Мы думали, он такой спокойный, не знаю, не может постоять за себя, а он, оказывается, у нас герой. Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Авыруны даулауга караганда кисәтү күпкә җиңелрәк, бу барлык төр авырларга кагыла. Аеруча ВИЧ, инфекция, СПИД кебек куркыныч чирләргә. Ул яшьләргә генә түгел, гомер уртасын узган кешеләргә дә яный. Плюс билгесе булган ВИЧ статусы. Бу вируска ия булганнарның күпчелеге үзенең диагнозын яшерә. 2016 елда Татарстанда 45 яшьтән аларак булган, бу чирне йоктырган 243 кеше теркәлгән. В целом, если говорить, то на сегодняшний день более 12 тысяч стоит на учете. Тулайым алганда бүгенге көндә 12 меңнән артык кеше исәптә тора. Әйтергә кирәк, эпидемияны нәкъ менә 30 яшьтән 50 яшькәчә кешеләр формалаштыра. Бу яшь төркемендә профилактик чаралар тиешле дәрәҗәдә куелмаган. 60% очракта кешеләрнең бу категориясе зарарлана һәм чирне башкаларга яктыра. СПИД йыгышлы иммунодефицит синдромы, чирнең соңгы стадиясе. Практика күрсәткәнчә йыгышлы авыруың бар икәнен алданрак белсәң, озаграк яшәүең ихтимал. Это заболевание совершенно контролируемое. Бу чирне контрольдә тотып була бит, аны булдырмауны кайгырту һәм саклану юллары билгеле, алар бик гади. Өлкән яшьтәгеләр бу замана чире аларга кагылмас дип җиңел фикер йөртә. Беренче чиратта тәртипсез җинси мөнәсәбәтләргә бәйле таралау. Тормышка куркыныч янаучы, аянычлы хаталар ясаудан сак булыгыз. Дөрес яшәү рәвеше алып бару зарур. ВИЧ инфекцияны йыктырмау күбесенчә кешенең үзеннән тора. Аны ачыклар өчен анализлар бирергә кирәк. Бары тик 15 минут вакыт сарыф итәсең. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Кто-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмак-01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купите Алмак-01 выгодно в аптеках Милфарм, Ихлас и Аль-Каир. Центр детского технического творчества номер 5 проводит набор на программу дополнительного образования «Детская инженерная академия» по подготовке юных специалистов в области инновационных технологий. По окончании обучения выдается свидетельство о получении дополнительного образования. Телефон 56 34 86. Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.